Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин, Гөлүсә Сыңғатуллина. Соңғы елларда Ғалиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестры уңышлары белән айрыша да сөендерә. Бик тиздән оркестр беренче тапкыр Шатқылар дип исемләнгән музыка фестивале оештырачак. Бүгенге әңгәмәбез дә шул хакта булыр. Кунакларыбыз Камал театры артисткасы Рәйхан Ғабдуллина һәм оркестрның администраторы Алсу Нуретдинова. Хәйерле көн, исәнмесез кызлар? Хәйерле көн, исәнмесез. Әле безнең шатлыклы яңалыгыбыз да бар, шулай бит. Бу көннәрдә Ғалиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры зур бүләккә ия булды. Дөресрәге инде мөхәҗирләр, булганчык еллар спектакле безнең Алтын битлек фестивалінең җиңүчесе булды. Бу инде әлбәттә зур җиңү, зур шатлык дип әйтергә кирәк, шулай бит. Без бөтен коллегаларыбызны котлыйбыз. Бу безнең өчен бик зур шатлык һәм горурлык. Без горурланабыз. Һәм без бик бәхетле. Бәхетле. Бу бит көтелмәгән, бу беренче тапкыр тарихта менә татар театрының шундый зур дәрәҗәгә, националь театрның зур дәрәҗәгә ирешүе. Без бик шатбыз, барыгызны да котлыйбыз. Бу чыннан да зур горурлык. Менә Рәйхан, сез әлеге спектакльдә Галимә ролен башкарасыз, шулай бит. Менә шушындый зур җиңүгә үз өлешеңне кертү, ул инде әлбәттә күңелдә зур горурлык уята, шулай бит. Дөресен генә әйткәндә, бу спектакльдә безнең инде бөтен труппа катнаша дип әйтсәк тә була. Бу безнең бөтенебезнең дә зур эше һәм әлбәттә инде рәхмәт Фәрит абый Бикчәнтаевка безгә шундый мөмкинлек биргән өчен. Барыбызны да котлыйбыз. Рәхмәт. Шуны да әйтеп үтәсе килә, бу спектакльгә безнең оркестрның да үзенең бер өлеше керде, чөнки барлык андагы ишетелгән музыкаларны да безнең оркестрыбыз уйный һәм дә инде искәртеп үтәргә кирәк, безнең шушы бик тә матур, аның искиткеч матур музыкасы бу спектакльнең композиторы ул Елена Шипова. Аны да котлыйсы килә. Шуңа күрә бу барчабызның да җиңүе, барыбызны да тәбрик итәбез шушы җиңү белән. Гомумән Татарстаныбызның җиңүе шулай бит. Һәм иң мөһиме менә мондый җиңүләр күбрәк булсын иде, дәвамлы булсын иде. Һәм иң мөһиме иҗатыбыз зәвыклы, матур булсын иде. Шулай бит. Һәм тамашачыларыбызга тагын бер кат искәртеп узасым килә. Безнең тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Әгәр сезнең кунакларыбызга сорауларыгыз бар икән, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Кызлар, инде тулы әңгәмәгә күчкәнче башта сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Оркестрның тарихына кыскача гына күзәтү ясыйк әле. Игътибар экранга. Татар драма театры үзенең беренче көннәреннән үк музыка белән тыгыз бәйләнештә яши. Камал театр оркестры 1922 елда бөек татар композиторы, татар музыка сәнгатенә нигез салучыларның берсе Салих Сәйдәшев тарафыннан оештырыла. Ул шырларда оркестр симфоник буларак бәйләнә. Бар академия театры гына даими рәвештә эшләп килүче шәхси оркестры белән мактанала. Салих Сәйдәшевне башка шәхесләр алмаштыра. Тик коллективны 52 ел дәвамында җитәкләгән Татарстанның халык артисты Фат Әбүбәкеров, оркестрга яңа сулыш иргән бүгенге сәнгать җитәкчесе, баш дирижеры Данияр Сакаловны билгеләп узмай мөмкин түгел. Хәзергесе вакытта Камал театры оркестры спектакльләрдә катнашу белән бер рәттән актив концерт эшчәнлеге дә алып бара. Драма әсәрләре һәм симфоник башкаруның уникаль бер синтезы булып тора. Һәм бу чыннан да шулай әйтергә кирәк, менә соңгы елларда инде оркестр бар кешене эшли башлады. Сез инде халыкны берсеннән берсе матур концертларыгыз белән дә сөендереп торасыз. Әле музыкантлар саны да арты, шулай бит ишәйдегез. Һәм бик тиздән яңа фестиваль дә көтелә. Менә бу фестиваль ничек барлыкка килде, аның идеясы хакында да сөйләп үтсәгез. Бу фестиваль барлыкка килде, менә былтыргы сезон ябылганда бит инде безнең Шәрык клубы ачык һавада ишек алдында шушындай сезонга нәтиҗә ясап, бик тә матур концертны программа оештырганнар иде. Һәм ул тамашачыларга батты, алар бик билетлар бик тиз арада алынып беттеләр һәм бик тә ошады. Шунлыктан безнең җитәкчеләребезгә шундый бер идея килде. Әнигә әлебез сезон
нәтижесі еттіріп, шушындай музыкаль фестиваль ясамызға деген. Әлежетмесе Совхуада, шуай бет? Әлежетмесе Совхуада, бұл жәйкіні шушындай Совхуада матур музыка тыңнап, артистларының шығышын қорап, өзіне рухи бойлық олу. Хәм шушы идея білен, мені шушы фестиваль барлыққа келді. Ол бізнің бірінші тапқыр өте, шуа көреді бек бұршылабыз, нешік келіп шығыр екен, нәрсе болар екен. Биш күн дауымында болашақ, хәм шушы биш күн дауымында болуына қорамызда, ол бізнің һәр күн түрлі бір-бірсіне ұшамаған. Шуа көреді, мені қалса, бұл біздің тамашашыларымызға бек ұшу ешақ. Міне бірінші фестиваль деп әйті бүттігіз, шылай бет. Ол бет әлі бірінші болу білен қадірлі де шылай бет. Недедір, яңа хистілер, яңа хиялар, яңа үмітлер. Хәміне олсу әйтіп кетті, недедір белгісізлік де бар шылай бет. Шылай. Міне есіміне келгенде де ол шындай сау, өзі біз ше мотор яңғырашлы шатқылар деп отала. Міне бұл есімде де недедір сірлілік бар сыман шылай бет. Біз бұл есімні, міне есім фестивальның есімі керек етегетінде, біз оны бейік ұзақ ұйладық, шынды көп есімнер тәкдем етілді. Нені вариантлар бар еді? Охәңде болды, мираста болды, елқында, онсыда, мұнсыда дегенде. Ләкен олар барсыда нешіктір примитив, банальный кебек, шулай башқа жерлерде қобатланған кебек, хәм нәрізінің музыкантыбыз Дина Закирова. Неге әлі біз оны шотқылар деп отамыйбыз дейді. Біздің шушындай театрымызның архивында шушындай спектакльда болған шотқылар. Хәм шынында неге әлі Русия Адаматур Яңғыры Искры шотқылар. Хәм шындай нәтижеге келдік фестивальні шотқылар деп отарға. Искры шотқылар, елдызлар. Бик матур есімі. Шулай туды инде есімі. Аға, міне біздің Рейханымыздың музыкаль бөлімі де бар. Меніңа қолса, міне ол әлігі фестиваліні Ойрушада күті бола тұрғандыр. Айе, біз бік қаты әзірленеміз. Шушынды бұл фестивальда қотнашашақ артистлар білен бірлікті. Міне бұл сезонда қам башқа алға таба болған сезонларда енді жырлап өткен жырларыны концерт программаларынан ең матур, ең яқшы жырларыны Алла берса біз башқарырға әзір болып тұрамыз. Міне концертнің бірінші күні қоқында сөйлесіп өтсек, онда енді театр артистлары, қамшылық уақытта эстрада артистлары башқаруында бик матур жырлар ішті алашақ. Біз міне Рейхан башқаруында нендей жырлар іштір біз екен? Алла берса, Салих Сайдашев язған жырларына башқарашақмын. Бұл енді Гүлізім ариясы, хәм Турғай деген матур жыр болашақ. Демек, мен әшінан да бек матур, зәуқлы концерт күті бізіне. Шылай да ғымымен олғанда, мені бұл программа нешік түзілді? Бұл программа бізнің идеялар көп еді. Идеялар көп, әйті бұтасы келі бірінші тапқыр болға, олайда үшіліп қорысы келі, бұлайда үшіліп қорысы келі, ләкен бары тек шүрләді. Хәм идея, әлевет ол ұшамасқа да тиеш, біш күнді амында нешіктір үзіншәлікләді бұларға тиеш. Хәм шыннан сұң әйдегіз біздің жетекшіміз Данияр Сакалов бұлай іштейбіз. Бірінші міне біздің бірінші открытие күнінде ол сезон дауымында біздің театр артистлары білен, шулай бітәлі біздің оркестрымыз театр артистларынан тыш, эстрада артистлары білен де түрлі-түрлі өзіншәлікле шыны концертлары ұйосы бітінде ұйыштыра. Оларыны дусларымызны да шоқырып, ең яркі, ең екті, яркен номерлар білен енді фестивалімізіне ошып жіберек. Хәм шулай өк, біздің бет түрлі проектлар бар. Шулай өк, оркестрымызның шары клубында өте солистларынан камер вариантындағы концерттада бір күні шуңа бағышлық дейіп, халық білсін нешік камерный оркестрінің нәрсе екенінде. Анарсың балаларыны да іске алып, жәлі бетірге керек, әйешінкі біздің келешегі біз. Ол балалар да, оларыны да бұл фестивальға кіртірге болдық. Бір күні мені мақсус балаларға бағышладық. Хәмде енді әйті бітәсі келі, бір күні біздің бағышлығыз келді, өзі біздің Камал театры артистларына. Біздің
оркестр бит инде анын вазифасы мене театрда булгач ул музыкаль спектакльләр мене классикага басым ясау һәм мене бер көн безне без багышларга булдык Тажи Гайзетнең башмагым спектакле буенча язылган Җәүдәт Фәйзи либреттосына. Ул безнең концерт варианты булачак. Һәм дә инде соңгы көн ул да булса безнең яңа дип атала. Шуңа күрә нигә яңа? Ул да булса безнең менә республикабыздагы яңа композиторларны ачу, аны халыкка тәкъдим итү бу елны республикабыздан гына түгел, Мәскәү һәм Санкт-Петербург консерваторияларыннан да композиторларның әсәрләре катнашачак. Шулай ук ясалма интеллект дигән нәрсә белән дә эксперимент үткәреп карыйбыз. Ясалма интеллект дип әйттегез, нәрсә соң менә гади тамашачыга ничек аңларга аны? Ясалма интеллект ул мондый форматта менә әле дөньяда концертның булганы юк. Безгә менә шушы специалистлар без аларны Санкт-Петербургтан чакырттык. Без инде марттан бирле бу әйберне тестировать итәбез, алар белән тыгыз элемтәдә бергә эшлибез. Һәм бу форматның концертның ясалма интеллект белән булганы юк. Бу ясалма интеллект нәрсәне аңлата. Менә һәрбер уен коралына ясалма интеллект һәрбер уен коралын үзенчә күреп, аңлап, шул концертның тематикасыннан, музыканың тематикасыннан да китергә кирәкме бит инде. Менә экранга ничек аңлый уланы күрсәтә. Музыканы шулай тулыландыру. Әйткәнемчә, ул безнең беренче тапкыр, без бик борчылабыз, нәрсә килеп чыгыр, чөнки без үзебез дә белмибез, нәрсә менә килеп чыгасын. Эксперимент булганга күрә, безнең IT специалистларыбыз да белмиләр, нәрсә килеп чыгар, без дә белмибез. Нәтиҗәдә миңа калса барсы да әйбәт булыр дигән. Барлык әйбернең дә башлангычында инде ул талант һәм тырышлык ята. Һәм менә бу әйберләр бергә кушылганда, әлбәттә инде нәтиҗән ачар була алмый. Әйе, шулай. Менә минем 4-нче көн хакында аерымда сөйләшеп үтәсе килә. Менә әле бу көннәрдә генә оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры Данияр Сакаловның бер интервьюсын тыңлаган идем. Һәм ул анда менә шушы башмагым концерты хакында менә мондый сүзләр әйтте. Бу безнең өчен бик мөһим юлга ныклы адымнарыбыз диде. Менә бу көннәрдә безнең хәбәрчебез дә әлеге репетицияләрне күреп кайтты. Менә тамашачылар белән башта бергәләп карыйк, аннан соң инде фикер алышуыбызны дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Тиздән, бик тиздән бар Казанны Шатклар музыка фестивале гөрләтер. Һәр көнне тамашачыларны билгеле бер программа, чакырылган коллективлар чыгышлары, хәтта музыкаль спектакльләр көтә. Шуларның берсе «Башмағым» комедиясының концерт варианты. Аның өстендә сценарий авторы Илтизар Мөхәммәтгалиев, сәхнәгә куючы режиссер Радик Бариев һәм бу идея тәкъдим Данияр Сакалов тарафыннан һәм без инде артистлар иншалла шушы ахыргы чиктән ничектер без аны сәхнәдә тәкъдим итәргә тиешбез. Варвара безнең аккомпаниатор, без аның белән берлектә аны өйрәндек. Кем нинди әсәрләр җырлый? Мин үзем, мәсәлән, Җиһан ролен башкарачакмын. Җиһан музыкаль әсәрләрен җырлыячакмын. Башмагымның әлеге репетицияләре гөрли. Аларны Камал театрында төшерү төркемебез белән берлектә без дә рәхәтләнеп тыңлап кайттык. «Башмачки» — это интересная музыкальная комедия. Мы с большим энтузиазмом с артистами подошли к подготовке к ним. К сожалению, наш педагог по вокалу сейчас на больничном. Мы желаем Раиде Икламовне выздоровления, очень ее любим и ждем. На Рустам Яхинга багышланган концертта Рустам Яхин шундай сүзләр әйткән. Драма артистлары, җырчы артистлар шикелле көчле тавышлары булмаса да,
олар жырның мәғнәсін тиренірек кішіге оша олалар, жеткіре олалар деп әйткен. Хам мен де шолық фикірде, шулай болыр деп үмітлене, біз драма артистлары боларақ жырны жырлап қына түгіл, аның мәғнәсін тіл түбін жеткіре оларбыз деп тамашашыларға. Біз ісі фестиваль оңышлы ұссын, тамашашы алқышлардан тынмасын, хар кімнің үрегінде өз орнын тапсын деген тілекте қолабыз. Амин, шулай болсын. Инде бошмағы музыкаль комедиясының іштелігіне де тоқталып өтсек, мында инде ескілік қонунларына қоршы шығып, ихлас хислері үшін күрешкен Ғалимжан білен серверінің мәхәббет тарихы сүретлене. Хәміне тарихқа күс алсақ, бош ролдерді бірінші болып Мәрием Рахманкулова, Ғалия Кайбецкая, хәм Фәхри Носреддиновлар ойнаған болғанлар. Бүгінгі күнде ісі тіп ролдерінің бірсін Рейхан башқара. Міне шушындай шәхісләрден соң нинди изленулер алып бардыгыз, Рейхан? Изленулерге килгенде, мин хатта грампластинка сатып алдым. Мин юлыма шундай башмагым деген грампластинка очрады. Мин бик шат. Үзіз ләп тапқан. Әйе, үзіз ләп тапқан. Мин аны үйге қойтам, шуны қоям, тыңлайым, хәм күз алдыма китіріп отырам. Нәнешік ойнағаннар екен, нәнешік жырлағаннар екен алар. Аларының мұна жырлауға келгенде, алар көбірек ұйынға иқтибар етелер. Біз мұна, нәнешігінді Ойгел әйткенше, іштелігін, ның фикірін жеткерге тұрышабыз. Алар мұна шулай оқ, нәнешіктір өзлері ішке тұйымнаулары білен, шушы музыканы аңлап, нәнешіктір хәтті шушы грампластинканы тыңлағанда да, аны бар-бір ішітіп, тыңлап, аңлап бола. Нешек шул уақытта нешек алар жырлағаннар, ойнағаннар. Хәм енді шыны тыңлап, мен де өзіме қой бір нешкеліклеріні аларға тұршам. Міне бет. Әлі міне мен тоғын ішіткен едім келешекте. Міне бұй олы бет енді концерт боларақ тәғдім етесіз. Келешекте тұлы бір спектакль боларақ та тәғдім етелешекте. Алла бұйырса, еге бұй енді бізнің әліге концерт вариантығына бұла. Аңада Қорамыстанында 30-дан артық музыкалі номер. Хәм енді алға таба, алла бұйырса, шанавыз башмағым музыкаль комедиясы сәхнеде қойылашақ деп. Планда бар, шылай бет. Міне, әйтерге керек, Камал театрында бірсінен бірсі талантлы артистлар қызмет қоялар. Олар енді жыр мың бойынша да олдыңылар ретінде. Міне, менім көңілде шыңды сұрау туа, нешік сіз оларыны сойлап аласыз? Нешік сойлап аласыз? Кастинглар өткеру мәселесінде болғалы енді, кастингта енді әйтәсің, нешік сойлап алабыз? Біз бетінде білеміз, хәр бір артистының спектакль, бар бетінде спектакльдер жырлысы шыңнан қорап, кімнің, біздің бүтін артист жырлы тұрған. Шыңа көреді, бұл бетәлі біздің ғына тұрмай, біздің сойлаудан да шулай, артистының да тілегі болуы керек. Әлбәтті қой бір артистларымыз, міне, Рейхан, Ойгілдер, Лейсен апалар, Раил апалар, олар еніп тұралар аның білен, олардың жырлысылары келе. Шыңа көреді, кімнің, міне, тұрышларын сайлап аласың ендігі? Хәмінде әлбәтті бұл мені қолса, тоғыш тембрында тұра. Мәселен, тенор партиясын баритон жүрді алмай, шыңа көре тенор, баритон, сопрано, альт шуай сайлан болына мені қолса. Мұның да өзініш келіклері бар екен. Міне, Рейхан, келешекте оркестр білен бірлікте тоғын ненде әсерлер башқарыр едігіз? Бұл бек қызық сұрау. Менім енді әлік болған спектакльлерден, жүнді әліккеге, бәлкі қатта тотар қолық жырларынанда жүнді концертлар болса келешекке тава бек рахатләніп башқарыр едім. Олла бірса, ясын қадай. Олла бірса. Міне, мен өзім Рейханның тауышына өліп ғашықмын, енді әйткенім де бар әйбеді. Мен ол қалса, мен әтуру эфирда да тамашашыларымызны сүйіндіріп, Рейхан бірер жарығызны башқарып өтсегіз, бек матыр болар еді. Әлбәтті, бұл енді біздің башмағы музыкаль комедиясында еңгірайшақ жүрбіз. Башмағымның башы башқа, кие берермен қар ашқа, басы бермем вақ-вақ ташқа, тис-тиш елер
Бик зур рахмет, Рейхан. Инде шуның белән тапшырубыз охырына да яқылашып килә, һәм тапшырубызны йомоклап сырыйм әле сездән. Менә шушы оркестрдан нинди нәтиҗәләр көтәсез? Менә шушы оркестрның фестивалыннан. Шәхсән мин бу оркестрның фестивалыннан шушындай яңа талантлар ошылышын, яңа композиторлар, яңа балалардан яңа йылдызлар, шулай ук үзебезнең артистларның нинди аларның тавыш диапазоны төрле, алар нинди талантлы икәнен, сәхнәдә менә аларны җырчы буларак та ничек күрергә, тамашачыларга таныту, шулай ук безнең тамашачыларыбызга театрның, оркестрның ул менә төрле икәнен, барыбер бит инде нинди кешедә оркестр дигәч стереотип яши, әйбәт, алар о оркестр дигәч Бах, Моцарт, шуларны гына уйный дип кабул итә классик әсәрләрне. Ә безнең оркестрыбыз ул киң кырлы, шуңа да менә шушы стереотипны сындыру, тамашачыларның фикерен үзгәртү дигән нәтиҗә көтәм, һәм бу фестивальбезнең масштабный рәвештә зурайуын киләчәктә тагын да зуррак үсүен көтәбез. Рәйханның фикерләрен ишетсәк. Ул монда бөтенләй бер әйтеп бетерде. Кадерле тамашачылар, без сезне көтеп калабыз шушы матур фестивальдә. Ул инде безнең Шарык клубы ишек алдында узачак. Һәм бөтен мәгълүматларны сез безнең Telegram каналында һәм башка каналларда күрә аласыз. Кызлар, менә шундый җылы матур әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә очрашулар булып торсын, фестиваль гөрле бетсен һәм иң мөһиме дәвамлы булсын, шулай бит. Һәм халкыбыз менә шундый зәвыклы музыканы яратып тыңласын иде. Һәм тагын шунысын да әйтеп үтим әле, миңа калса менә шушындый күзләре янып торган, һәм шул ук вакытта һәр вакыт яңалыкка омтылып торган дирижер булганда, инде артистлар бик рәхәтләнеп аның артыннан иярәләрдер, шулай бит, инде бу чын мәгънәсендә яңалык. Әйе, шулай. Алга таба да уңышлар, сау булашабыз. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңғатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.